Dostlar, Рафис Калимуллин bizden tutup aldık. Рафис неше хәлләр? Нормально. Рафис хәзер булай да күп нәрсә нормально, ничек инде нормально. Әйбәт, шәпс. Менә шулай дигән. Рафис нәрсә эшлибез? Хәзер без син белән уйныйбыз. Мин сиңа пари тәкъдим итәм. Әгәр дә син вакытында сорауларга җавап биреп өлгермисең икән, 60 секунд эчендә син рәсем нәрсә эшлисең? Әнәтеңдә кеше арасына керәсең һәм бийсең. Яхшы. Әгәр дә син җавап биреп өлгерсәң, мин нәрсә эшлим? Син кешеләр арасына кереп, ширемгә ятасың. Да. Димәк, 1 минут вакыт, 1-2 эш. Хатынымның күзендә яшьләр күрсәм, Мин үзем дә елыйм. башка җырчылардан мине нәрсә аерып тора? Харизма. Миңа төнлә белән SMS килсә, Җавап бирмим. Пләшләнә башлавымны сизсәм, Белмим. минем иң мәгънәсез талантым. Өйләнешкәннән бирле мин бер мәртәбәдә. Үбешмәдем башка кеше белән. Миңа иң күп табыш китергән эш. Җыр. Берничә сәгать буш вакытым барлыкка килсә мин Йоклыйм. эстрадада шуның кадәр әле әз, чөнки Акшам күп түгел. Instagram камералары сүнгән булган вакытларда мин. Рәхәтләнеп ял итәм. Икенче блок, әтәчләр ни өчен кикрик күк ди? Тавыкларны чакыралар. Нигә Малевичның кара квадраты ул сәнгать? Чөнки ул шундый булган өчен. Динозаврлар бүгендә исән булган булса, Белмим нәрсә эшләгән булырлар. раковина чистартыр өчен күпме Coca-Cola кирәк? 1 литр. Мәгънәсез җыр сүзләрен ничек онытырга? Хатırlamаска. Рафис безнең бүген җиңде. Җиңдем, но мин инде егет кеше буларак, шуның өчен үзем җиңсәм дә җиңүне сиңа бирәм. Вот, син миңа кешеләр арасында биргә куштың, киттек. Рафис үз җәзасын үтәде. Рафис молодец. Бик зур рәхмәт, мин оялчан кеше арасында сәхнәдә генә шундый котырып бим. Шуның өчен гафу итегез, яме? Булды, рәхмәт.